Сүй гомерне, сүй халыкның дөньясын. Эзләрдән сукмак, сукмаклардан юллар. Шул юллар безне чит төбәктә яшәүче милләттәшләребез янына алып чыгып китә дә инде. Хәзер без Самара өлкәсе Камышлы районында. Күпме илләр гиздем, баш калалар, шымарып бетте юлда үзәнге. Тик шулай да, эй Камышлым минем, син һаман да җирнең үзәге дип язган әлеге авылда туып үскән Әнвәр Давыдов. Район буйлап сәяхәт иткәндә без бу сүзләрнең хаклыгына инандык. Чыннан да, бигрәк тә матур, хәвеф-хәтәрсез яшәү өчен уңайлы җирдә урнашкан халкым. Бер яклап авылны таулар кочаклаган, икенче яктан Сок елгасы. Үзенә җитәрлек киңлекләре, кырлары, күлләре, урманнары бар. Гомумән шатланып, шөкер әйтеп яшәгенә. Сәяхәтебез барышында без чын мәгънәсендә үз җирләрендә горурланып гомер итүче милләттәшләребез белән очраштык. Иң кызыксындырганы халкымның яшәеше иде. Халык бездә тырыш, үз кешеләре белән иләр салалар, үз хуҗалыклары белән торалар, маллар тоталар, умарта тоталар. Яңадан яңа урамнар барлыкка килә, яшьләр урамнары, иләр, биналар коралар. Яңа район башлыгы Рафаэль Камил улы Багаудинов башлык булганнан соң яшәр шартлар үзгәрә, яңара, яхшылана, төрле өлкә һәм федераль программаларга керергә тырышабыз. Халыкның яшәү шартын арттырырга, җиңеләйтергә тырышабыз. Авыл хуҗалыгы бик зур адым алга ясады безнең районда. Барча кырлар чәчелеп килә, үзләренең игеннәре белән күзне куандыралар, шатландыралар. Без дә куанып йөрдек. Очрашуларыбызны туган җирләре гөрләп торсын өчен күп көч куйган, гомерләре буе динен, телен, гореф-гадәтләрен саклап калган апа-абыйларыбыз, өлкән буын вәкилләре белән башладык. Камышлы районында өлкәннәр өчен махсус ял итү һәм сәламәтлекләрен ныгыту үзәкләре булдырылган. Бик канәгать без, бик зур рәхмәт шушында халыкка, менә бөтен иптәшләрем, әбиләр исеменнән бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Безнең инде иң мөһим бурычыбыз халыкка шундый условиялар создавать итеп, халык тормышын яхшырту направлениясендә эшләргә һәм район халкына сәламәтлек теләп, тырыш шундый түземлек теләп, бергә булып, бердәм булып яшәргә дигән теләкләр белән буласыбыз килә. Самар өлкәсенең Камышлы районында төрле милләт халыклары яши. 85% татарлар. 17 татар авылы бар. Камышлы район үзәге. Юлыбыз Дәүләт Кыл авылында яшәүче, Бөек Ватан сугышы ветераны Ризаэддин Мисбахетдин улы Галәветдиновларга. 1939 елдан армия сафларында хезмәт иткән, шуннан сугыш утына кергән ветеран үзенең кичерешләре белән уртаклашты. Харьковка төнлә барып төштек. Төнлә барып төштек, иң беренче сугыш галәмәтен шунда күрдек. Хәзер монда теге самолетлар бабайт итә. Илеткеләр ата, осколкалар коела. Тизрәк тә осколкалары башка алып кибәсеңме? Шулай итеп, шуннан адар башланып китте. Украина, Румыния, Венгрия, Чехословакия шушы илләрдә булдым мин. Менә сугышны Чехословакиядә тәмамладым мин, бетте инде. Ризаэддин ага Камышлы районының дәрәҗәле кешесе. Аның киңәшләре китап уртасында да якташлары. Алар Миниса апа белән 5 бала үстергәннәр. Оныкларының саны 23. Барысына да хәер дугаларын җиткереп торалар. Ә безне ул авыр да, шатлыклы да минутларында бергә булган Тальяна белән затып калды. Ә Камышлы якларында гармун һәр өйдә бар дисәк ялгыш булмас, чөнки аның осталары шушында яши. Мөхәммәд Зыя улы Шәкуров гомеремдә 50дән артык тальян гармуннары ясадым ди. Ә инде 500ләбенә яңа сулыш моң иңдергән ул. 5 ыныгым бар, башына да бүләккә истәлек итеп гармун ясап бирдем, һәр берсендә бар.
Мөхәммәд абый оныкларына гармуннар да ясый, үз һөнәрендә тапшыра. Бабасының һәр алымын, киңәшен йотып утыручы оныклары Ранил белән Рәлинәгә кызыгып утырдык без. Сәнгатькә моңга булган мәхәббәт, сәләт буыннан буынга тапшырыла шул. Уйна, дустым, гармоныңны сәхнәбезнең түрендә. Яқты кояш балкып торсын илебезнең күгендә. Сәяхәтебез дәвам итә. Бу якларда халык оста куллы, ачык йөзле, матур. Кылган гамәлләре дә гаҗәпләндерерлек. Әнә, бер капка төбендә 4 зур йөк машинасы төзелгән. Гыйззәтовлар гаиләсе иске машиналарны төзәтеп, эшкә җигә икән. Бу машинаны мин 2006 елны металлымнан алып кайттым. Тимерләр арасыннан табып, шушыны тотындым җыярга. Минем инде теләгем бары шушы машинадан үземә эшләр өчен, бакчада эшләр өчен трактор ясап җыйдым мин аны. Ул бөтен эшли, 25 һөнәр эшли. Бусы ГАЗ-93 машина инде. Моның бу иң карты 1964 елгы. Бу минем эш машинасы, ул самосвал, ул йорт эшләрен эшли инде. Бөтен эшләремне зурлыгым белән эшләдем. Мин инде үзем двигательләрне, коробкаларны, мусларны үзем җыйсам да, ул инде минем калай эшләр белән бик һөнәрле. Машина эше инде өчен ирәт эше. Аны ул бөтенесе белми машинаны ясый. Ул менә определенный кешеләргә бар бит инде шул машина ясау буенча. Мин менә шул канда бар инде үзем менә. Миннән менә тынычлап эшли машина яна чыганда, иште ул минем менә гәҗ туган кебек кенә миңа машина ясау. Алар бу эшне шундый яратып башкаралар, хәтта һәр машинаның кушаматы да бар икән. Гаҗәп. Бу машинаның үзенең бер эчтәлеге ул безгә җиләккә йөрергә ярдәм итә. Үзе вездеход. Кәҗә машинасы дип атала, күзлек диләр инде аларга. Илгәре бу бикта дигәннәр. Гыйззәтовларның җәй көне җиләккә йөри торган машиналары белән без хәзер Кәҗә тавына менәбез һәм авылны тау башыннан күзәтәбез. Менә ул киңлек, хозурлану нуктасы, тау башы. Бер мизгелгә дөньябызны онытып сокландык. Билгеле без үзебез генә түгел идек. Авылның сагында торучы тау, урманнарны күзәтүче дә үз эшендә. Татар авылларының иминлеген арттыручы, киңлекләргә кайтаваз мәчет манарасы үзенә өндәде. Ә бит уйлап карасаң, ул манараларның да һәрберсенең үз йөзе, үз остасы бар. Мин үземне тормышта бәхетле. Нешнең вакытта. Бүгенге көнне минем 7 мәчетем бар. 5 манарам бар. Мин бер үзем менә эшләмәдем. Минем иптәшләрем бар. Бу минем изге бурычым ди Әхтәс Шәйдулла улы. Авылын, аның халкын, тормышын яратып яшый ул. Түбәдән тамган тамчылар, яз тавышы, табигать ананың көче аңа куәт бирә кебек. Шул мизгелдә авыл мәчетеннән азан яңгырады. Без мәчеткә юл тоттык. Бу Камышлы авылы элек-электән инде бик дини авыл булып саналган һәм тирә-як төбәкләрдә шундый бер сүз йөри. Сук буе галимнәре дигән сүз бар. Сук буе галимнәре ул һәрбер җирдә үзләренең инде авторитетлары белән, дәрәҗәләр белән танылып торганнар. Ни өчен дигән вакытта, чөнки шушы Камышлыда электән инде кайсы бер риваятларга күрә 6 мәчет булган, 4 мәдрәсә булган дип әйтелә. Монда бик күп кешеләр дин гыйлемнәрен алганнар һәм шуның инде җимешен без бүгенге көнне күрәбез. Ягъни советлар чорында монда бер генә мәчет калган булса, инде бүгенге көнне 3нче мәчет ачылды, әлхәмдүлилләh, бер мәдрәсәбез хезмәт итеп килә һәм халыкларның инде шушы күңелләрендә дини хисләре әлхәмдүлилләh бүген уяна һәм нәтиҗәдә бу Камышлы халкына инде мин билге бирәрәк инде шулай дип әйтермен. Бу халык бик ихлас халык, дингә инде бик мәхәббәт белән яратып киләләр. 10-15 бала безнең инде мондый дәрескә йөриләр һәм җомга көннәрендә әбиләребез инде шулай ук Мугаллим Сани китабыннан һәм Гыйбадәти Исламия китабыннан дәрес алалар, әлхәмдүлилләh. Әгүзу биллаһи минәш шайтанир раҗим.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu, iyyâke nesta'in. İhdina sıratal mustakim. Sıratal lezine en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhi veleddallin. İslam dinine, ona tiline hürmet bile korovşu balalar bilen biz mektepte de şıraştık. Tatar dili dersi bara idi. Мен татар дәрестеріне яратып берем. Біздің бір күн генә инде атнасына. Biz her yıl sayın tırışabız үткәргә бәйрәмнәр инде. Әдәбияттан әле проектный деятельность дип барабыз. Безнең проектный деятельностьтә үземне кеше группа подгруппа темалар ала. Менә мин алганым камышлы халкы сөйләме. И без үзебезнең группа белән ниләр сүзләр, диалект сүзләре, булай материаллар җыеп бирдек. Мәсәлән, камышлының ниләре, тарихын белдек менә. Менә шушы татар теле яшәсен, шушы язучыларыбыз һәр вакытта да буыннан буынга, гасырдан гасырга мәңгелек булып калсыннар дибез. Чөнки хәзер без алар Әнвәр Давыдов, Рөстәм Мингалим, Халик Садрый, Зия Ярмәкиләр турында сөйләмәсәк, алар бит онытылыр иде. Аларның шигырьләрен ятлыйбыз, иҗат юлларын өйрәтәбез. Һәм шушы, мәсәлән, әле грант түгәрәкләр дә шул ук вакытта башка түгәрәкләрдә татар теле буенча эшли. Билгеле балалар мәдәнияткә дә тартыла. Моның өчен районда барлык шартлар да тудырылган. Безнең Камышлы район мәдәният йортында күп кенә коллективлар эшләп килә бүгенге секендә. Бу инде беренчедән үзенең быел 90 еллыгын үткәрә торган Камышлы татар халык театры. Аннан соң яшьлек вокаль-инструменталь ансамбле. Аннан соң инде бездә күп кенә фольклор коллективлар, балаларныкы, зурларныкы. Һәм менә шулай без бик дус итеп шушы мәдәният йортында эшне алып барабыз. Төп бурычыбыз инде милли мәдәниятебезне саклап калу. Мәдәният йортының татар халык театры бигрәк тә игътибарга лаек. Аралы газинең апасы булгач ничек бергәләнәсең син, ә? Балалар хакына. Сезгә бит кичә генә сөйләдем түгелме? Сез бит немец тегермәненә сукыясыз. Ирем сугышта оборона фондына 300 тәңкә, танкларга 770 тәңкә мин бирдем. Здаемга да инкебе мин язылдым. Балаларымның авызыннан исеп, китердем эксемди. Тырыштым җиңүлек өчен. Тагын шунсы мөһим, Камышлы районыннан чыккан шәхесләрнең исемнәре мәңгеләштерелә. Әлеге мәдәният йорты авылның бер урамы шагыйрь Әнвәр Давыдов исемен йөртә. Авылы өчен ул һәр вакыт янып торды. Бик күп кайта иде, алып кайта иде артистларны да, шагыйрьләрне дә. Менә мин хәтерлим күп мәртәбә җырчыларны да алып кайта иде. Шулай итеп безнең культура дәрәҗәбезне үстерергә ярдәм иткән кеше. Монда канат җәеп, хәзерге вакытта дөньяның төрле почмакларында яшәүче улларын да якташлары хөрмәтләп искә алалар. Безнең авылдан чыккан шәхесләр, алар үзләренең тамырларын унтмый, аларга бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Без шулай бергәләп алар белән киңәшәбез, күп эшләрне эшлибез. Менә мин шанып торам, что киләчәктә дә шушылай булыр. Билгеле бәхетләрен үз туган җирләрендә тапкан, шунда төпләнеп яшәүчеләр безнең тапшыруыбыз үзәгендә. Хисмәтовлар шундыйларның берсе. Бөтен эш тök балаларга багышлап эшлим инде. Тырышам инде балалар булсын дип, кеше булсыннар дип, кешелекләре булсыннар дип. Өзем бик зур семьядан булгач, Аллага шөкер, 4 малайым. Хәзер менә инде аныкларыбызга куанабыз. Хатын-кызның бәхете бит ул вак-вак бәхеттән җыела. Менә бала йөреп китә, бала сүз әйтә. Аны туа. Шул барысы да зур бәхеткә нарсын, барысы да укмашкаш зур бәхет була. Аларның яраткан ризыгы кыстыбый булып чыкты. Хуҗабикә аны әзерләү серләрен безгә дә җиткерде. Моның өчен безгә тышлык өчен сөт, он, әз генә май, сода, тоз,
Ішлігі үшін бізге бәрәңгі, сүт, йомырқа, әзгіне май керек. Баштан бәрәңгіні пішіреге қоямыз. Тышлығын басабыз. Тышлық үшін бір стакан шамасы сүт салабыз. Шамалап тұз салабыз, сода салабыз, 2 қошық шамасы май салабыз. Қазір шуны матурғына бұлғатабыз да, ұн қошабыз. Мына шошындай қамыр келіп шыға бетені. Мына қуатығына басабыз да, аннарсын бөлебіз. Бөлгеш, мына шулай жайпәклеп, түгерек ясап, жайебіз. Қазір шошы жаймәні қойнар табаға салып, пішірәбіз. Табаны майламайбыз, күрі табадағына пішірәбіз. Ол арада біздің бәрәңгіміз пішкені, біз анарға көкей сатып, сүт салып, май салып, мына шулай бәрәңгі пүресі ясадық. Бұл пішкен жаймәні оқ май білән, еріткен оқ май білән майлайбыз. Аннарысын бәрәңгі қыстырабыз. Тышқы яғын оқ май білән майлайбыз. Яз инде үз вазифаларына кереште. Кояш күзне камаштыра, гөрләүкләр ага, кошлар туган якларына кайтып оя коралар. Бер мизгелгә шул гүзәллеккә төренеп аласы килде. Эх, туктатырга иде вакытны. Ә менә рәссамнар моны булдыра ала. Кешеләргә матурлык күрергә, табигатьне сакларга, саклауны белергә, шуларны кешеләргә күрсәтәсе килә. Мөзәхит әфәнде үзенең иҗат җимешләрен әнә шундый кечкенә генә агач кисәкләреннән җыя. Озак эш, әмма күпме җылылык, күңел тынычлыгы үзләрендә. Менә шундый рәхәт хисләр белән без кабат юлга кузгалдык. Әле алда тагын бик күп кызыклы очрашулар көтә кебек. Без иске ярмәктә. Авылга килеп керүгә күз мәктәп ишек алдындагы һәйкәлгә төште. Кайчандыр монда гөрләп торган 7 балалы Фаттаховлар гаиләсе яшәгән икән. Бөек Ватан сугышына алар 5 улларын, 2 кияүләрен озаталар. Тик берсен дә туган авылларында каршы алу насыйп булмый. Алар барысы да сугыш кырларында ятып кала. Әлеге җан тетрәндергеч хәл һәркемнең күңелендә. Иң беренче чиратта бу киләчәк буыннарга менә шундый котышкыч сугыш афәтләре кабынмасын иде, кабатланмасын иде дигән кисәтү буларак тора. Икенчедән инде бу һәйкәл янында һәр вакытта да безнең укучыларыбыз шифлык итәләр һәм шуңа күрә алар инде аны кадерләп саклыйлар. Мәктәп үзенчә балаларны тәрбияләсә һәм инде мәчет тә бу эшкә үзләренең өлешен кертә. Иншалла, менә Аллаһка шөкер, әлхәмдүлиллаһи аләмин, хәзер инде 95нче елдан бирле үзебезнең мәчетебез каршында якшәмбе мәктәбе эшләп килә. Әлхәмдүлиллаһи аләмин, инде күп кенә балаларыбыз хәзер инде үзләре гаиләле дә булуга карамастан, шушы безнең мәчетебезне тәрбия алганнан соң үзләренең саф мөселман тормышын алып баралар. 922 елны Болгар бабаларыбыз рәсми рәвештә үз ихтиярлары белән ислам динен кабул иткәннәр икән, динебезне, милләтебезне бер кошның 2 канатлары кебек бергә алып барганнар икән. Шулай барган вакытыбызда иншалла киләчәгебез дә өметле булыр. Милләтебез дә әлбәттә үзенең миллилеген җуймас, һәм инде динебез дә куәтләнеп өметләнәбез. Ә бәхетле имин яшәү безнең үзебездән тора бит. Бөтен дөньядагы татар халыкларына үз диннәрен, үз милләтләрен онытмасыннар, үз телләребезне онытмыйк. Иске Ярмәк авылының бүгенге тормышына килсәк. Иске Ярмәк тарихына килгәндә 1730 елны монда халыклар килеп урнашкан Иске Ярмәк территориясына. Бүгенге көндә инде 700-дән артык йорты бар. Шуна 2000-дән артык кеше яши бүгенге көндә. Авылның халкы менә колхоз таралганнан соң основной индивидуаль предпринимательләр барлыкка килде. Анда ясаучылар, допустим, теплицалар ачылды. Гарнитура ясау буенча цехлар ачылды, ишекләр, тәрәзәләр, рамнар ясыйлар, тимер эшләр белән шөгыльләнәләр, әйберләр ясыйлар. Күп предпринимательләр яшиләр, үзләренең кул эшләре белән үзләре узалып баралар. Ey, корәле инде матур помидорларыбыз да үскән бит, корәле. Инде хәле бир Аллаһ теләсә быел менә дигән урожай була. Иртә дигән
Ябынам, иңенәрем әшелем, ябынам. Авыл халкы бик тырыш, дәртле, үзенчәлекле. Иң мөһиме, алар татар халкының гырыф-гадәтләрен саклап, иҗат итеп киләләр. Урамда күңел ачып биеп алу алар өчен тансык түгел, гадәти нәрсә икән. Ә менә безгә бер тамаша булды. Ышанабыз, инде авыл урамындагы бөтен җан иясе биеп китә икән, ничек ышанмыйсың? Ә менә ярмәклеләрнең даны вак биюләре белән дөньяга танылган. Аны Аккаен татар халык фольклор ансамбле башкара. Бу биюнең асылы дип уйлыйм, именно менә шушы тыпырдауда. Алар без менә фестивальләргә, ниләргә барабыз бит инде безнең инде Самарда өлкә фестивальләрендә баргач, безнең бу биюне атыйлар тапатуха ди. Алар яза инде, ни бию дип тапатуха. Бездә бит инде бу вак бию дип атала, тирә-юнагыларда гомумән ярмәк бию диләр. Һәрбер кич утырганда аштан иде булсынмы табыннарда биюләр башлангач, алар әйтәләр. Әйдәгез ярмәккә әйттерик дип тотыналар. Безнең авылда гармон ustaсы бар иде, Гали Гәрәев дигән кеше. Аның гармоны бу. Монарга инде бу гармонга бер 40 ел бар. Бу инде безнең ярмәктә генә ясала торган гармон. Бу гармоннарның бөтен Германиядә дә, Финляндиядә дә, Австралиядә хәтта бар мондый гармоннар. Бик күп илләрдә бар инде моның Рөстәм Валиев, Татарстанның халык артисты Рөстәм Валиев та шу гармон. Анасын инде безнең татар безнең вак биюн шушы тальян гармоныннан башка дөрес иттереп бирү булмый торгандыр дип уйлыйбыз без. Бу биюне, вак биюн бир өчен ярмәктә туарга кирәк, ярмәкчесе булырга кирәк. Әгәр сынап карыйсыгыз килсә, пожалуйста. Мин ярмәктә тумасам да үз мөмкинлекләремнән файдаланып, бу тәкъдимне кабул итәргә булдым. Башта урындыкларга тотынып, очып тыпырдарга өйрәнергә кирәк икән, ә аннары җиргә төшеп тыпырдарга. Ничек килеп чыкты, ансы сезнең карамакта инде тамашачым, әмма бер нәрсәне яшермим. Мин бик күп канәгатьләнү хисе алдым.
Шунсы куанычлы, биюнең киләчәге бар. Бу халкымның канында. Татар халкы тырыш, түзем һәм үз милләтен сөючән, яратсын үз милләтен, үзенең татар икәнен онытмасын иде. Менә тагын бер сәяхәтебез төгәлләнеп килә. Ай кояшны, кояш айны алыштыра. Аерылышу, кабат очрашу өчен кирәк. Бу яклардагы көчле рухлы, бай тарихлы халкым янына кабат та юлыбыз ачылыр. Алар моңа лаяк.